Эй, кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итик, Аллаһка мактаулар әйтик. Аллаһ Тәгалә безгә төрледән-төрле нигъмәтләрне нигъмәтләп тора, төрледән-төрле форсатларны биреп тора. Менә күптән түгел генә әле Рамазан ае үтеп китте. Аллаһның рәхмәте белән Аллаһка башадан мактаулар. Ул Рамазан аен үтеп бетердек. Аллаһка мактау. Һәм инде тагы бик тә күркәм, бик тә шөһрәтле булган, дәрәҗәле булган икенче гыйбадәтләргә килеп җиттек. Ул инде Зулхиҗҗәнең 10 көне. Хәзер без Зулкаданың соңгы көннәрендә, менә-менә хәзер Зулхиҗҗәнең беренче 10 көне башлана. Нинди көннәр соң ул? Ник шул хәтле аның дәрәҗәсе зур? Моны хакында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вал фәҗри ва лаялин ашр". Аллаһ Тәгалә таң белән ант итә. Вал фәҗр дип әйтә. Таң белән ант итәмен һәм ант итәм 10 төн белән. Һәм ничек тәфсир галимнәре әйтәләр, бу аят Зулхиҗҗәнең 10 көне хакында бара. Аллаһ Тәгалә ант итә. Ант итә Зулхиҗҗәнең 10 төне белән. Һәм белик, Аллаһ Тәгалә нәрсә белән генә ант итмәсен, әлбәттә, анда дәрәҗәлек, анда зур әйбер белән ант итә. Һәм бу аятта без күрәбез, Аллаһ Тәгалә башта ант итә таң белән, аннары ант итә 10 төн белән. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва язкуру исмаллаһи фи әйямин мәгълүмат". Хәтта билгеле булган көннәрдә Аллаһ Тәгаләне искә төшерсеннәр өчен. Һәм бу билгеле булган көннәр, ничек Ибн Кәсир үзенең тәфсирендә әйтә, ул Зөлхиҗҗәнең 10 көне. Шулай итеп менә күрәбез, Аллаһ Тәгалә шушы 10 көнне, Зөлхиҗҗәнең 10 көнен үзенең аятләрендә искә төшерә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең сәхабәләрен шушы 10 көндә изгелекләр кылуга чакыра. Һәм шул хәдисләрдән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сүзләреннән Берничә төрле сөннәт җыентыгында килә, Бухаридә килә, Тирмиздә һәм башка сөннәт җыентыкларында килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шушы көннәрдә эшләнелгән изге гамәлләр Аллаһ Тәгалә өчен иң яратканы. Икенче рәвештә килә, шушы 10 көндә эшләнгән гамәлләр ал иң хәерле гамәлләр, иң күркәм, иң дәрәҗәле, иң әҗер савапка ирештерә торган, кешенең дәрәҗәсен күтәрә торган көннәр. Аннан соң сәхабәләр сорадылар, "Я Расулаллаһ, Аллаһ юлында җихад кылудан да яхшыракмы?" Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әйе, хәтта Аллаһ юлында җиһадка чыккан кешедән дә шушы 10 көндә кеше әҗер саваплар эшли икән, җиһадка чыгучылардан да аларның әҗер саваплары күбрәк. Илля ма әгәр дә кеше Аллаһ юлына сугышырга чыгып, үзенең мал-мөлкәтен югалта һәм үзен дә югалта, ягъни бер әйберсез кайта, ягъни хәтта үзе һәлак була. Менә моннан тыш. Чөнки моның дәрәҗәсе икенче. Әмма шуннан тыш, менә шушы 10 көндә булган, кылынган изге гамәлләр, алар инде Аллаһ каршында иң зур дәрәҗәдә. Һәм шулай без беләбез, шушы 10 көндә бар Гарәфәт көне. Инде менә шушы бер генә шушы җитәр иде шушы 10 көннең дәрәҗәсенә. Һәм чек Ибн Хаҗар рахималлаһ Фатхул Барида әйтә, шушы көннәрдә бөтен төрле гыйбадәтләр җыелган. Ул намаз булсынмы, ураза булсынмы, садака булсынмы, ул корбан чалулар булсын, ул хаҗ гамәлләре булсынмы, гомрә гамәлләре булсынмы, тавыфлар. Менә төрледән-төрле бөтен гамәлләр шушы бер вакытка җыелган. Шуңа да шушы вакытлар, шушы вакыт 10 көн вакытның дәрәҗәсе шушы хәлле аның дәрәҗәсе зур. Эй, кардәшләрем, шушы дәлилләргә карап без күрәбез. Шушы Зөлхиҗҗәнең 10 көне гомумән елында иң яхшы көннәр. Хәтта Рамазан аендагы соңгы 10 көннәргә караганда да. Иллә мәгәр Рамазан аеның соңгы 10 көннең 10 төне яхшырак, чөнки аның эчендә бар Кадер кичәсе. Шушы Кадер кичәсе булу сәбәпле генә. Әмма көне буенча карасак, көне буенча төн белән түгел, чөнки төн белән Рамазан аенда булган 10 төне хәерлерәк, чөнки анда Кадер кичәсе бар. Әмма көненә караганда Зулхиҗҗәнең беренче 10 көне иң хәерле көннәр. Ел дәверендә иң хәерле көннәр. Шуның өчен дә шушы 10 көнне күркәм рәвештә каршы алыйк һәм инде җиңнәрне сызганып 10 көндә изге гамәлләрне туплап калыйк, җыеп калыйк һәм Аллаһтан сорыйк, Аллаһ Тәгалә инде безгә ныклык бирсен, Аллаһ Тәгалә безнең аякларыбызны ныгытсын, Аллаһ Тәгалә безнең ниятләребезне ныгытсын, шушы көннәрдә изгелек кылырга Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм бирсен. Әлбәттә, изгелекләр күп. Шуларның кайберләрен генә санап китәрбез. Шушы изгелекләрдән инде ул намаз уку, намазны күркәм рәвештә уку, җәмәгать белән уку, мәчеткә иртәрәк килү, җәяү кеше килсә тагы да хәерлерәк, чөнки аның һәрбер адымына әҗер савап, һәрбер адымына аның гөнаһы сызыла һәм һәрбер адымына Аллаһ Тәгалә аның дәрәҗәсен күтәрә. Һәм кайчан кеше фарыз намазын төгәл рәвештә үтеп бетергәч, инде ул сөннәт намазларына күчсен. Сөннәт намазларын шулай ук күркәм рәвештә укысын. Ул духа намазы булсынмы, ул төнге намазлар булсынмы, ул башка-башка нәфил намазлар булсынмы, инде кеше шушы көннәрдә аеруча тырышу кирәк. Аннан соң шушы 10 көндә изгелекләрдән аермача буларак ул ураза тоту. Чөнки ураза тоту ул изге гамәлләрнең бер төре. Һәм шуңа да имам Навави рахимулла әйтә, Зөлхиҗҗәнең 10 көнендә ураза тоту инде ул көчле сөннәтләрдән булып тора. Һәм без беләбез, моны да искә төшереп киттек, шушы 10 көн эчендә бар Гарәфә көне. Һәм ул Гарәфә көне 9 көнне була. Шушы 10 көннең 9 көнендә була. Һәм моның хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аерым әйтте. Гарәфә көнендә булган ураза, мин өметләнәм Аллаһ Тәгаләгә, ул минем 2 еллык гөнаһымны гафу кылыр дип. Бу хадис Мөслим сөннәт җыентыгында килә. Күрәбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәбәр бирә. Кемдә кем Гарәфә көнендә ураза тотса, инде Аллаһ Тәгалә вәгъдә кыла аңа 2 еллык гөнаһысын гафу кылуга. Бу инде күрсәтә шушы уразаның урыны, дәрәҗәсе икәнлегенә һәм аны калдыру кирәк түгел икәнлегенә күрсәтә. Пәйгамбәр сөннәтеннән булып тора, Гарәфә көнендә хаҗиларга бу кагыла, уразага кермичә, инде Аллаһ Тәгаләгә ялвару, догада нык булу, үзеңне көчле итеп тоту. Һәм шушы 10 көннәрдә тагы изгелекләрдән кеше тәкбирләр әйтергә тиеш, Аллаһны мактарга тиеш, әлхәмдүлилләһ, тәһлилләр, ла илаһ иллаллаһ, вахдаху ла шәрикә ләһ, ләһул мулку ва ләһул хамду ва һуа аля кулли шәйин кадир, тәһлил әйтү, ла илаһ иллаллаһ әйтү, тәсбихлар әйтү, субханаллаһ, ягъни Аллаһ Тәгаләне күп-күп итеп искә төшерү. Шушы 10 көндә. Һәм корбан чалу көненнән соң булган тагы 3 көн ул тәшрик көннәре. Ул тәшрик көннәре. Тәшрик көннәрендә Аллаһны күп итеп искә төшерегез дип Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә. Һәм шушы 10 көндә булган изгелекләрдән ул хаҗ, ул хаҗ кылу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм моның хакында әйтә, гомрә белән гомрә арасында булган гөнаһлар гафу ителенә һәм кабул ителгән хаҗ аңа җәза җәннәт кенә. Бу хадис Бухари һәм Мөслимдә килә. Һәм тагы шушы көннәрдә изгелекләрдән инде ул корбан чалу, кардәшләрем. Корбан чалына 10 көнне иртәнге намаз укыгач, кояш сөңге ераклыгында күтәрелгәч, биеклегендә күтәрелгәч, мөселманнар чыгалар гаит намазына, бәйрәм намазына, намаз укылып беткәч, корбан чалына. 10 көн кергәнче, Зөлхиҗҗәнең 10 көне кергәнче алдан ук инде кеше үзенең чәчләрен, мыекларын, кыскартасы җирләрен инде кыскартып бетерә, тырнакларын кыскарта, хәтта ун көнендә кыскарта алмый торган хәлгә җиткәнче. Һәм тагы башка изгелекләрне кылыйк, инде алар бик күп, инде ул садакалар бирү, истигъфарлар, тәүбәләр китерү, мохтаҗ кешеләргә ярдәмләшү, ата-аналарга изгелек кылу һәм күптән күп, ул изгелекләр күп алар. Һәм инде кеше шушы изгелекләрнең төрлеләрен кылып, Аллаһ Тәгаләгә якынаю кирәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Я Аллаһым, шушы безгә ярдәм бир, шушы ун көнне үзең теләгәнчә үткәрергә. Я Раббым Аллаһым, безгә көч-куәт бир, ныклык бир, шушы ун көнне изгелекләр белән үткәрергә. Инде сорыйбыз, Раббым Аллаһым, синнән безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кыл. Безнең догаларга мохтаҗ булып ятучы мәетләребезнең дә кимчелекләрен, гөнаһларын гафу кыл. Безнең иманнарыбызны арттыр, безнең изгелекләребезне арттыр, я Раббым Аллаһым. Һәм безгә файдалы гыйлем бир, файдасыз гыйлемнәрдән, я Раббым, безне сакла.